Исәнмесез, ТНВ эфирын адамнар тапшыруы дәвам итә. Студияда Сәрия Хабибуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Тотар авылындагы зур янгын, ишкин халкының ишендә дә тышында да ут. Милләтнең бердәмлеге авыр чакта ничек сыналыр? Мәчетебез целый калган. Вот за это-то и надо держаться безгә, чтобы восстанавливать село. Казанның Җәмигъ мәчете төзелмәс борын ук тарихка керде. Урынын үзгәртерләрме? Шәһәргә кайсы пишмагында төзелсә дә, Җәмигъ мәчетен артык та булмас. Җиңү көне бабайларны елата да, җырлата да торган дата. Җиңүне безгә окопларда чиреп яткан, ши җирләрдә гүргә кергән бабаларыбыз китергән. Соңгы солдат җирләнмәгән икән, сугыш әле тәмамланмаган. Эстабарларны яу кырларына нәрсә этәрә? Беренче табылган сөяк табылу сискәндереп, тәтәрәндереп җибәрә. Киләсе атнада безне зур вакыйгалар көтә. Татарстан халыкара дәрәҗәдәге чаралар уздырачак. Россия Ислам дөньясы Казан форумы, стратегик күзаллау төркеменең утырышы, Раша хәләл маркет күргәзмәсе, Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы һәм Изге Болгар җыены. Казан дистә меңләгән кешене кабул итә. Кунакханәләрдә урыннарны май башына ук алып бетергәннәр иде инде. Бүген Рөстәм Миннеханов республиканың барлык җаваплы органнарына әлеге вакыйгаларны югары дәрәҗәдә оештыруны бурыч итеп куйды. Следующая неделя будет очень напряженная в республике. Огромная нагрузка для наших правоохранительных систем, для МЧС. Везде у нас все службы должны, в том числе службы жизнеобеспечения, на повышенном режиме, особенно город Казань. Очень детально надо все определить. Без бу атнада милләттәшләребезнең чын ярдәм үрнәген күрдек. Май ялларында Курган өлкәсендә чыккан зур янгын татар авылына кара кайгы булып килде. Монда зыян күргән халыкка булышырга бөтен татар дөньясы алынды. Атна ахырына 3 миллион сумнан артык акча җыелган. Әмма андагы бәләнең зурлыгын барып күргәч, бу сумманың әлбәттә диңгездәге тамчы икәнен генә аңлыйсың. Чөнки Эшкин Йолдыз авылында 1000 кешенең 700ләбе йорт җирсез әле. Мин ышанам, бу репортажны карап, аларның кайгысын күргәч, ярдәм итүчеләр артыр. Чөнки без хәтерлибез 2021 елның маенда Омск өлкәсендә Каракүл авылы янган иде. Анда яшәүчеләргә дә Татарстан һәм халкыбыз зур ярдәм итте. Алар йортлар салып чыкты, авылны саклап калды. Бүген ул якларда кабат янгын дөрли. Гадәттән тыш хәл режимы кертелгән ил төбәкләр арасында яңадан Омск өлкәсе бар. Бу кайгыны бер тапкыр кичергән Каракүл халкы ут юта. Йолдыз авылында хәл күпкә катлаулырак, чөнки янучылары йөзләгән, бар чиракта да йортлар иминиятләштерелмәгән, кемнеңдер торагы теркәлмәгән, кемдер чәчү сезоны алдыннан ашлыксыз кала. Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Без янды, инәйнеке дә янды, сестрамныкы да янды, кодагыемныкы да без с той стороны все жили. Без бер нәмә калмады, абсолютно. Дома были очень хорошие. Бу сүзләрдә Эшкин халкының җан авазы, бу кадрларда фаҗиганың зурлыгы. Янгын Эшкин Йолдыз авылын сәгать ярым эчендә менә шундый хәлдә калдыра. 360 йортның 270-е шушы вакыт эчендә күлгә әйләнә. Бу әле сарай, мунча, гараж кебек хуҗалыктагы корылмаларны санамаганда, мал-туар да, кош-корт та калмаган. Иң кызганычы 16 кеше һәлак була. 500 елдан артык тарихы булган борынгы авыл мондый фаҗиганы беренче тапкыр кичерә. 11 ай калды. Бу урамда. Гариповларның да ул көне йортлары янып бетә. Бүген аның урынында менә шушы хәрабәләр. Без менә солдык. Без нәмә әйтәм. Үз көче белән тырышып, гел нитеп, моллар суябыз, осырайбыз, ибис бөтен булган акчабызны куя. Гел өйгә кертеп утырдык. Гел күтәрә. Без бөтен нәмә. Эсетә торган сулар, без кертте, качегарка, газ керде безнең. Эшкин Курган өлкәсендә газ кергән сирәк авылларның берсе була. Башкалар утын я күмер якканда монда газ рәхәтен күреп яшәгәннәр. Моның өчен халык авыл имамы Әхмәдулла хәзрәткә рәхмәтле. Ул фермерда, кирәк чакта булышырга әзер спонсор да була. Аның йорты урман кырыенда ук салынганга, янгын аны беренче булып юк иде. Ул салдырган мәчеткә ут тими. Бу хәлне ул могҗиза белән тиңли. Мен менә бар килдем дә, бераз үлән янайды, ояк белән бастым да все бетте. 2 метр җитмәде, заборга айттым бит, заборга каждый нәмәсендә секциясында язылган Аллаһ дип. Алла бирсә, со временем Алла Тәгалә бирсә, все будем восстанавливать. Эмиль Дин Мөхәммәдов дини кеше. Йортның бер почмагы гына торып калса да төшенкелеккә бирелми. Шунда яшәбездек, менә әлхәмдүлилләh, яхшы, я менә авыллары. Авылдашы Калимулла Миңнегәрәев борчуда. Бу хәлләр турында сөйли дә алмый. Ул фермер, иген үстерә. Шушы 600 квадрат метрлы складта 80 тонна орлыкка дип саклаган бодай янган. Чәчүне тәмамламаган була әле. Бызауларым бар, бызауларның өтүсе янды.
Tavuklarım, nemelerim biz yondu. Nemem bor, biz yondu da gitti beni. Şulay turdum da oldum. Иң зур хәсрәте йорт салыр өчен ярдәм ала алмам дип борчыла. Үй солған üçün bizge ayttılar, okçalar biremiz dediler. Onda sonra biriler 57 tane kvadratlı metrega karıcı. 3 milyon kilip çıkaldı işi, 3 kişi biz propisat etkenimiz üyümüzge. Amin olup kanayım 11 gene kvadrat komnata общежитие da tümündü. Oksan bulganda kızım işke borur deyip. Hazır miye Влоп ayttılar. Mene senin 11 kvadratı bulgaç, siya возможно biz bir nemede bilmeriz. Столько времени, столько счастливого детства. Я вообще до 5 лет здесь жила. Бабушка, дедушка меня воспитывали. Бу гаилә әби бабай нигезенә койсы каян кайтып йөргән. Бәйрәмнәрне монда үткәргәннәр. Үзләре монда даими яшәмәгәч, аларга йорт торгызырга ярдәм булмый дигәннәр. Если синең монда пропискаң юк, еще еще июнь, но хоть синий собственник, безнең инә считается собственник, что оларга бер нәмәдә менә выделяться хәтта итмәйләр. Авылда яшәүчеләр арасында йортларын тиешенчә рәсмиләштермәгән гаиләләр шактый. Әйтик, йортларына өстәп янкырма салганнар, тик аны теркәмәгәннәр. Кайберләренең йортлары документ буенча урман территориясендә торган. Алар кадастр документларында бөтенләй күренми. Форматы белгермәдем. Әйттеләр сезгә, ул өйгә көтмәң барамадылар. Йорт салырга төбәк хакимиятеннән ярдәм алырга өмет итеп бүген кем кая яшәргә мәҗбүр. Туганнарында, мәчеттә, мәктәптә, авыл мәктәбе сыйныфларына караватлар урнаштырганнар. Монысында олылар яши. Әнисе апа Әбдрашитова янгында улын югалткан. Ул өйне саклыйм дип йортта калган була. Прощай, диде, мама, прощай, я задыхаюсь, диде. Всё, 3 слова минем җитми. Көн сайын 3 тапкыр 450 кешегә мәктәптә ашарга пешерәләр. Кием салым белән дә ярдәм иткәннәр. Кемдер монда аяк киеме сайлый, кемдер үз киеме. Насыйчан горело. Кирәк. Хәзер территорию расчищать. Гуманитар ярдәмне җомга көне Татарстаннан да китереп җиткерделәр. Күрше республикаларда яшәүче татарлар да безнең районнардан да капчык әйбер җибәрде. Шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы ачкан махсус счетка акча күчергә мөмкин. Бүген бу исәпкә 3 миллионнан артык акча җыелган инде. Бу Ишкен Йолдыз авылы, мин аны Курган татарларының баш каласы дип әйтер идем. 1000 кешегә якын булган авыл, 400-гә якын хуҗалык, бер мәчет тутырып калган. Һәм бүгенге көндә без әлеге менә бүген автофуры җибәрдек тә шуның белән туктадык түгел. Без авыл татар авылын торгызачакбыз. Ул авыл торгызачак, анда хәзер төзекләндерү эшләре барачак. Бу хәл турында Татарстан җитәкчелеге хәбәрдар. Рөстәм Миңнеханов Васил Шәйхразиевка Курган өлкәсенә барырга кушкан. Вице-премьер анда киләсе атна башында җыена. Ул губернатор белән телефон аша элемтәгә чыккан инде. Шушы сөйләшүдән соң губернатор беренче тапкыр авылга хәл белергә килде. Йортсыз калган авыл халкы белән очрашты, яшәү шартлары белән кызыксынды, документларны, йортларны торгызу турында сөйләштеләр. Һәр гаиләдә килеп чыккан мәсьәләләрне шәхсән хәл итәчәкбез дип ышандырды ул. Авыл халкының өмете зур, чөнки алар алга табада үз авылларында яшәргә тели. Мәчетебез целый калган. Вот за это-то и надо держаться безгә, чтобы восстанавливать село. 1000 кешелек халкы булган саланы саклап калырга кирәк дип бөтен татар дөньясы аякка басты диләр татар конгрессында. Иң күп матди ярдәм күрсәтүчеләр арасында Мордовиянең татар эшкуарлары клубы, Оренбург, Чувашия, Удмуртия, Пензада яшәүче эшмәкәрләр, дини һәм милли оешма җитәкчеләре. Алар аңлый, бүген авылны саклап калу, ул милләтне саклау белән бер. Фәйрүзә Мәҗитова, Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Яңа гасыр каналы. Biz bu atnada Россия тарихындағы ең истәлекле даты җиңү көнен билгеләп үттек. Бөек Ватан сугышыннан соң 80 ел эчендә дөньяда төрле хәлләр барган. Җәмгыять тарихта калачак вакыйгалар кичергән. Бернигә карамастан Бөек Ватан сугышында җиңүнең мәгънәсе артагына. Ни өчен? Чөнки ул чордан соң икенче буын үсеп җитсә дә, ил халкы үзен әлеге вакыйгаларда катнашучы итеп тоя ди тарихчылар. Чөнки бездә сугыш шаукымы кагылмаган гаилә булмый. Советлар Союзы ил халкының яу кырындагы каһарманлыгы, тылдагы аяусыз тырышлыгы белән җиңә. Ә ул халык сезнең, минем, аларның әби бабайлары. Без бу җиңүнең никадәр кадерле икәнен җиңү җырын еламыйча тыңлый алмаган бабайлар истәлеге аша аңлыйбыз. Ә яудан кайтмаган солдатлар истәлеген саклаучы авылдашлар турында белмибез диярлек. Ә ул бик зур көч. Бездә хәтта беткән авылларда да хәйкәл булып хәтер яши.
Мәйдан буйлап хәрбиләр атлый, сугыш чыры техникасы уза. Трибунада утыручы бабайлар моннан 80 ел элек шулай ук форма киеп, шундый танкларга утырып яуга кузгалган. Бүген парад буыннарны тантаналы шартларда очраштыра торган урын. Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. 45-нең парадына кадәр булган югалтулар миллионнар белән исәпләнә. Совет халкы җиңү өчен искиткеч зур бәя түләде. Барсының да омтылышы бер иде. Ватанны азат итү һәм дошманны тармар итү. Фронтка киткән 700 мең кешенең яртысыннан артыгы иләренә әйләнеп кайтмады. Сугыш елларында Татарстан ныклы тыл үзәге була. Парадның театральләштерелгән өлешендә шушы зур хезмәт батырлыгын күрсәтә алдылар. Республикага ул чакта 70-тән артык предприятие эвакуацияләнә. Казанның хезмәт батырлыгы шәһәре дигән исем алуы тыл хезмәтчәннәре тырышлыгына һәйкәл булып гәүдәләнде. Җиңүне безгә ат орына сукаларга җигелеп, колхозларда җир тормаган әбиләребез, окопларда ширип яткан, ши җирләрдә гүргә кергән бабаларыбыз китергән. Кеше онытмаска тиеш. Яшь буыннарга әйтеп калырга кирәк. Әйтүчесе калмаса, һич югы язып калырга тырышалар. Халыкта бүген шуны аңлау яши. Менә бу 2 ят калган инде пионер авылыннан. Мин хәтерлим, бу бабайлар медальләрен насып капка төбендә матур итеп чыгып утырган вакытларын. Рамил Зарипов чыгышы белән Арча районының пионер авылыннан булмаса да, аны белә. Авыл 90-нчы елларда биткән. 21 сугышка киткән егетләр шушында кайтып, семьяларын карап яшәсәләр, авыл таркалмаган булыр. Безнең бурыч менә шул ятып калганнары истәлеген, һәйкәлләрне карап тору. Пионер янында ук Алмалы, Күлбаш авыллары булган, хәзер берсе дә юк, ә хәтер яши. Нәкъ менә пионерда 18 ел элек бу 3 авылның сугыш корбаннарына истәлек токтасы куйганнар. Әмма ул бүген урнаштырган кебек ялтырап тора. Бер кешесез биткән авылда да аның караучылары бар. Юалар, шүбен утыйлар, пешәнен чабалар. Быелгы 9 май бәйрәме башкарак шартларда узды инде, все равно кадере артты дип уйлыйм. Хәзерге көнне моннан киткән кешеләр дә кайтып, һәйкәл янында да туктап, моннан ярак түгел зиратка да барып, менә шул искә төшереп, чистартып китәләр инде. Теләче районы Субаш авылы халкы быел яңа хәтер токтасын куяр өчен үзара салым акчасын тота. Менә алар ватанны саклап һәлак булдылар дигән монда. Субаштан 200-дән артык ир-ат сугышка киткән, 90-ына кире әйләнеп кайта. Без бит инде үзебездән каласы буынга сөйләргә тиеш, аңлатырга тиеш. Безгә менә бабаларыбыз җиткереп калдырды бит инде менә. Сугыш турында ничек сакларга кирәк, ничек кадерле алар безнең ватанны саклаганнар бит инде. Без дә менә үзебезнең буынга менә үзенә күрә патриотик тәрбия дибез бит инде. Шул тәрбияне биреп, аларга аңлатып сөйләп калдырасы килә. 1943 ел 1 февраль сәлам хат. Әй минем бер дә истән китми торган сөекле җәмәгатем. Елизавета Меньшова моннан 80 ел элек әбисенә бабасы язган хатны укый. Григорий Максимовның соңгы сәламе була ул. Бары тик 2010 елда аның Смоленск өлкәсендә һәлак булуын беләләр, каберен табып, туган авыл туфрагын салып кайталар. Шунда бу хатның мәгънәсен аңладым ди Елизавета ханым. Хәзерге көндә безнең бит әле дөньялар барыбер тыныч түгел. Без шуларны ишетеп, әбиебезне, әбиләребезне, әниләребезне дигәндәй аларны ишетеп, без шулар урынына куеп карап, безгә яңадан бу хатирәләр яңадан яңарган кебек. Бүгенге көндә дә илебездә хәрби операция вакыйгалары бара бит инде. Иратларыбыз хатыннарын, балаларын, аныкларын саклар өчен. Ул вакытта да безнең бабайлар нацист вахшиләрен бәреп җиңделәр. Хәзердә яңа неонацист режимы белән көрәш бара һәм шул нәрсәләргә караганда, әлбәттә безнең менә шушы хәзерге СВО вакыйгалары зур тарихи параллельләргә керә дип әйтә алабыз. 78-нче җиңү язын Татарстанда 14277 ветеран каршы алды. Әле 3 ел элек кенә дә аларның саны 2 тапкырга күбрәк булган. Бәлки ул үзгәреш күзгә чалынмыйдыр да. Әмма ләкин бу елга булган үзебездәге парадны карасак кына да, ул Кремль теге җирлегендә булган урыннар, таулыклар барысы да кеше белән шыгрым тулы. Балаларның, яшьләрнең шул арасында бик күп булуы. Күбесенең күкрәкләрендә йөрәксез ленталар, яшьләрнең бу өлкәгә җиңү көненә карашы якты булуы,
киләчәккә өметле булуы ул шатландыра һәм куандыра. Без быел бик күп ветераннар белән аралаштык. Аларның күпчелеге сугышка 43-нче елдан киткән. 96-97 100дә дә күңел кирлеге белән, тормыш белән кайнап, аның белән кызыксынып яшиләр. Һәм аларның безгә әйтер сүзе бар. Алия Хайретдинова, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Менә без зур көч дидек. Мине ел сайын тоң калдыра торган тагын бер көч истәбарлар бар. Ел сайын яз җиткәч эшеннән отпуск, укуында белешмә алып, авыл шәһәрләрдәге бар тормышын читкә куеп, Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган солдатларны эзләргә чыгып китүчеләр. Быел республикадан хәтер вакытысына инде 1000-гә якын истәбар кушылды. Алар тырышлыгы белән соңгы 30 елда 400 экспедиция вакытында 12 меңнән артык совет солдаты табылган. Димәк, 12 мең гаилә хәбәрсез югалган туганы турында иң кадерле хәбәр алган. Төнәйберләрдә безнең местный бар урманнан алып кайткан экспонатлар, безнең пулеметның саклану шите. Ринат Шакировны Кукмарада белмәгән кеше юк. Аграр күллияттә укыткан, хәзер лаеклы ялда истәбарлык эшен калдырмый. Әле 9 май көннегенә Түбән Новгород өлкәсенең Мясной Бор авылыннан кайтканнар. Истәбарлар төркемендә бу эшне ватан каршындагы бурычыбыз диләр. Бу эшне теләсә кем башкара ала. Теләккенә кирәк һәм үзенең бабайларның сугышта калган үзебезнең райондашларыбыз гына түгел, бөтен илебез буенча солдатларның күмелми калганнарын моторлап җыйнап алып, туганнар кабергә җирләү. Беренче табылган сөяк табылу сискәндереп, тәтәрендереп җибәрә, чөнки бөтен уйлар баш арткылы үткәрелә, ничек инде шулай шул гомер солдат җирләмичә ятарга мөмкин дип. Кукмара истәбарлары 30 ел эчендә югалган 300-гә якын солдатны тапкан. Табылдыкларны белгечләр өйрәнә. Бу юлалар итеккә дә юлыккан. Кукмараны кыбылуы бар диләр. Итекләр күп шагайды инде. Итек эчендә анда солдатны сөякләр дә шагайды инде. Безнең ни өчендер үзебезнең туган як Кукмара итек фабрикасына кадәр әйтәсебез килә. Исем фамилияләр язылган кошыкта. Шуны хәл дулкынландыра, бу кеше бит инде 81 ел элек бит инде бу кошык белән бит кулланган. Бу елдагы Казанда бер солдатның нин тапшы медальон тапшырдылар бер ханымга. Аның уныкчыгы инде ул. Уныкчыгы булса да, ул инде бик улыгын апа. Менә җылап рәхмәт әйтте шул поисковикларга. Без күп мизләдек бу бабайны дип. Отрядларында 17 кеше студентларның бу төп эше түгел, вакыт уздыру өчен дә бармыйлар, тырышулары нәтиҗә өчен. Җан җылыгы бирәм. Кешенең кайчандыр югалган бабасын аңа алып килеп ул табылды дип әйтү. Солдат каскалары, аларның состояниесе бик әйбәт түгел, чөнки монда осколоклар килеп каскаларны тишләләр, баталар. Рәсимә Булатова нефтехимик эзләү отрядының хәрбидан музеенда эшли. Истобар Смоленск, Волгоград, Тверь, Ленинград өлкәсе, Кавказ, Карелия эзләнүләргә 2004 елдан бирле йөри. Әле Волгоградтан кайткан. 24 солдатның останкаларын көтәрдек. 3 медальоны табылды. Бу медальоннарны без кырда ачмыйбыз. Обычно аларны җибәрәбез экспертизага. Или экспертизага бирәбез без Казанга. Кай вакытта була Мәскәүгә дә җибәрәләр. Рәсимә бу эшкә ирен, балаларын җәлеп иткән, тарихи хакыйкать алар өчен гаилә эше. Бу эшне без яратып эшлибез. Кешеләргә зур файда китерәбез дип уйлыйбыз. Республика координатының эзләнү эшчәнлеге башланганга 55 ел, 30 ел элек алар ватан оешмасына берләшә. Шушы еллар дәвамында эш тукталмый һәм кимеми дә. Хәзер архив мөмкинлекләре зуррак. Элек безнең архив документларын эзләү өчен Мәскәүгә, Мәскәү өлкәсендәге Подольск шәһәрендәге оборона министрлыгының архивына барып эшли торган булса, хәзер ул документлар шактый өлеше бигрәк тә бу югалтулар турындагы исемлекләр алар интернетка куелган, шуңа күрә эзләү мөмкинлекләре архив ягынан да киңәйтелде. Солдат турында мәгълүматны ачыклаганда яңа алымнарда кулланалар. Табылган солдатларның ДНК анализы алып барыла, мөмкин булганча һәм алар компьютерга кертелә. Инде туганнары табылып, бу менә безнең шушы якта әйтик Ленинград ягында менә шу урыннарда халак булган иде туганыбыз дип, алар үзләренең ДНК-сын бирсә, шуның белән чагыштырып карау мөмкинлеге турында да алып барабыз без. Әнинең ике абыйсын эзләргә туры килде. Безгә гел хәбәрсез югалган дип кенә бирделәр. Ула абыйсын 2008 елда таптым каберен. Инде 15 елдан артык көн сайын шушы эшне алып бара Хәтирә Мәрдәншина. Аның кебекләрне виртуаль истабар диләр. Ул гаҗәеп тарихларга еш юлыга, әмма һәммәсе яңадан таң калдыра ди. Чөнки һәрберсендә кеше язмышы. Татарстанның Хәтер Кебатабында хәбәрсез югалганнар,
Дөреслекте үзгәрелгән фамилия, үзгәрелгән авыл, туган еллары даже 10 ел аралыкта дөрес язылмаган килеп чыга. Менә шундый мәгълүматлар буенча бик күп кеше табыла. Бу андыйлар бик күп. Кайсы бер туганнар әйтә алып кайтып күммибез. Шул солдатлар белән үзләренең дуслары белән ятсын диләр дә, кире күмергә шунда баралар. Хәбәрсез югалган солдатларның табуларын сорап өлкәннәр дә, яшьләр дә мөрәҗәгать итә. Битараф булмаулары көч исти. В основном реагировать итәләр менә җылап, конечно. Менә ничә сәгать инде карап утырам сезне җибәргән хәбәргә, и күземә ышанмыйм диләр. Менә шунысы шатландыра инде. Мондый күз яшьле тарихлар әле күп булачак, чөнки яңа технологияләр еллар узгач оборона министрлыгының яңа мәгълүматны җәмәгатьчелек өчен ачуы мөмкинлекләрне арттырачак. Бу җыеп бетерә торган түгел. Ләкин эш шуңа күрә тукталмый да, һәм бу эштә катнашырга теләүче дә күп, бу эш киңәя дә. Гөлнар Сайфетдинова, Гөлнара Минханова, Илдар Софиуллин, Вадим Илларионов, Александр Лихачев, Дмитрий Шлемин. Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юмырлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырыйк. Исәнмесез. Байлар үзенчә типтереп яши, вакланып тормыйлар. Ростовтан бер миллионер туйының фәлән еллыгын үзенчәлекле бәйрәм иткән. Италиягә барып, Рим папасы булып киенеп. Ә хәләл җефете менә шушындый кыяфәттә килеп баса. Интернет җәмәгатьчелек исә бу тамашаны хупламый. Урны вакыты ул түгел ди. Сагышлы уйлар уйлама, сары яфракка карап, дөнья үзе алтын чуар, сәер маскарап. Хәтерләсәгез, Рим папасын сайлаганда ширкәү морҗасыннан төтен чыкканын көтәләр. Кара төтен булса, әле сайланмаган, ак төтен булса, сайлаганнар. Ростов миллионеры шушы киемнән сикереп йөргән арада, хатынына сиздермичә генә теге бинага барып, мич ягып, ак төтен җибәрәсе калган. Башковиту доходягу, отечественную интеллигенцию, кретины бомбину, молодежь, обдирала гегемону, бизнесменов. Стресс заманында яшибез. Күңел киеренкелегеннән арыну өчен Мәскәүдә махсус җимерү бүлмәләре булдыра башлаганнар. Киләсең, сине мөлаем гына администратор кыз каршы ала. Ашыкмагыз, аны җимерәсе түгел. Акчаңны түлисең дә махсус бүлмәгә кереп китәсең. Менә монда инде рәхәтлән. Сервис. Что? Да, сервис дошла. Большой сервис? 12 персон. 96 предметов. Төрле тарифлар бар. Иң кыйммәтлесе 25 мең сум. Артык 25 меңем булса, җимерер әйбер табар идем әле дисезме? Алай димәгез. Монда бит сервис. Алай дисәң, иң отышлысы берәр төзелешкә урнашып, демонтаж эшләрен башкару. Бу очракта 25 меңне үзеңә түләячәкләр. Стресска да вакытың калмас. Тиздән соңгы кыңгырау һәм чыгарылыш кичәләре. Аларны үткәрер өчен дә миллионер булырга кирәк бүген. Ул вакытка кадәр мессенджер һәм чатларда ата-аналар тәмам сугышып бетмәсә. Ә бит бераз фантазияңны җиксәң, зур акчасыз да бәйрәм оештырып була. Иң мөһиме иҗади якын килү. Яшел үзән укучыларыннан үрнәк алыгыз. Укытучы апаларын туган көне белән ничек итеп кутлаганнар бит әй. Хоккей майданчыгында имеш 2 малай сугыша. Укытучыны тизрәк шунда чакыралар. Самбо һәм дзюдо алымнарын искә төшерә-төшерә, укытучы апа разборка урынына ашыга. Бабам, ә анда сюрприз. Афәрин яшел үзән укучылары. Уйлап табуыгыз өчен 5ле. Әмма апагызның йөрәген саклагыз инде бераз. Значит так, за изобретение ставлю 5, а по предмету неуд. Казанның Җәмик мәчетен төзү өчен яңа урыннарда карала. Бу хакта беренчедән конкурста җиңгән архитекторлар бюросында белдерделәр. Икенчедән бу атнада Татинвест граждан проект оешмасында расладылар. Аларда әйтүләренчә, проектның инженер тикшерүләре бара. Кырлайдан тыш башка вариантлар өйрәнелә. Яңа атнада мәчеткә нигез ташы салынганга 1 ел булачак, аның урынын күчерү ихтималы турында сүзләр 2 атналык йөри башлады. Һәм аңа проектны эшләүче оешманың үз сайтларына мәчет эскизларын яңа урынга урнаштырулары сәбәпче булды. Бу нәрсәгә бәйле Рания Абдрахманова белгечләр белән ачыклык кертергә тырышты.
Нәк бір ел элек 2022 елның майында Кырлай паркында Жәмих мәчетенең беренче нигез ташын салдылар. Әлеге тантана Идел Булгарының ислам динен кабул итүенә 1100 ел тулу уңайыннан оештырылган бәйрәм чараларының үзенә күрә иң зурысы иде. Бір ел узганнан соң бирегә килгәч нәрсә күрәбез? Әлеге таш монда юк. Алай гына да түгел, каравылчы сүзләренә караганда, бір ел эчендә биредә бернинди дә эш башкармаганнар. Мәчет проекты конкурсында 2 архитектор җиңде. Күптән түгел аларның берсе Мәскәүнең Гинзбург остаханәсе үзенең сайтына Жәмих мәчетенең яңа эскизын куйды. Җәмәгатьчелекне җәлеп иткәне остагы язуы иде. Казандағы Жәмих мәчете өчен иң туры килә торган урынны эзләү дәвам итә. Большай урамындагы участок өчен остахана яңа концепция тәкъдим итә. Менә ул Бишбалта бистәсенең Идел яры буе. Монда кым базы һәм күргәнегезчә әлегәчә биредә кым чыгаралар, һәм Гинзбургларның сайтында барлыкка килгән эскизларда да Жәмих мәчете нәкъ менә шушында урнашкан. Яңа эскиз ак ләлә дип атала. Былтыраларның ак бакча проекты җиңгән иде. Ни өчен проектларның һәм иң мөһиме мәчетнең урыны үзгәрү ихтималын сорап, оешмага хат яздык. Һәм репортаж эфирга чыккан вакытка җавап килмәде. Конкурста җиңгән икенче архитектор Айвар Саттаров белән элемтәгә кердек. Ул да яңа эскизларны күреп шаккатуын яшерми. Гизбург проекты интернетта күрдем социаль челләрдә. Бернинди хәбәр, бернинди мине өндәүче кеше беркем булмады. Шулда бер ел үтте почти. Айвар Саттаров Жәмих мәчете өчен Нух пәйгамбәр көймәсе проектын ясаган иде. Манаралары 77 метр бийеклектәге зур бинаны ул Кырлай паркы урыны өчен уйлап тапкан. Конкурс алдына әйттеләр, менә Кырлай паркы урынына без аны теге мәсьәлә нәшит биргеле менә шунда утыртабыз дип. Без уйлаган дигәндә менә булды, аның урын таптылар, шунда утырачак дип. Менә хәзер бу жаңа проектны күргәчтен мин гаҗәпләнеп торам, ничек аның урынын үзгәртәләр имеш. Яңа проект дөнья күргәч архитекторлар даирәсендә фикер алышу башланды. Кемдер аның Казан кирмәненә якын булуын, парк мәйданының кечкенә икәнлеген әйтә. У мечети, да, это обязательный атрибут, это минареты, то есть это высотные доминанты, которые... Мәчетнең төп атрибуты манара, ә ул территорияда биек итеп салынган торак йортлар бик күп. Аларны да узып күренеп торсын өчен манаралар никадәр биек булырга тиеш. Димәк, мәчет алар фонында югалмаслык булсын дигән архитектур бәхәс туа. Объектның әһәмияте югалырга мөмкин. Да, такая архитектурная мешанина. Шул ук вакытта транспорт мәсьәләсе килеп баса ди башка белгечләр. Берәүләр мәчет анда төзелсә бөкеләр булачак ди, икенчеләр инфраструктура барлыкка килү халыкны җәлеп итәчәк дип саный. Мәчетнең Кырлай урынында төзелүе отышлырак. Ни өчен? Чөнки анда транспорт якынрак, күп автобус маршрутлары йөри, станция метро Кәҗә бистәсе янында, шуңа халыкка барып җитәргә җайлырак. Тарихи ягы да бар. Казан суның бу ягында элек үк татарлар яшәгән ди тарихчылар. Тарихи яктан карасак, бу хәтта Казан ханлыгы вакытында булган безнең халкыбыз яшәгән урын ничек кенә булмасын, анда сазлыклы урыннар булмасын, анда кешеләр яшәде, аннан Казан ханлыгы вакытында Алат юлы узган иде. Зур теге Жәмих мәчетләрен салганда, беренчедән мусульманнарның ихтияҗын белергә тиешбез. Шуңа күрә теге Жәмих мәчетләр ул тарихта һәр вакыт үзәктә салынган мәчетләр. Шул ук вакытта Бишбалта бистәсе варианты да тарихи яктан әһәмиятле дигән фикерләр бар. Үзәктә йөзек кашы булырлык Кыл Шәриф мәчете бар инде. Тагын бер зур мәчетнең Бишбалтада төзелүе отышлы ди кайбер тарихчылар. Бишбалта бит ул үзәк санала. Инде хәзерге вакытта хәзер шәһәр үсте. Ул аны нидер шәһәр кырый дип әйтеп булмый. Бөтенләй монда андый нәрсәләр сөйләргә монда нигез юк дип саныйм мин. Икенче мәсьәлә, узып баручы Иделдән узып баручы пароходлар, теплоходлардан да ул бик матур күренәчәк. Хәзер Бишбалта бистәсендә бер мәчет эшли. Ул 2015 елда ачылган. Күп дигәндә 350 кеше сыя. 15 елда бәлки азрак иде дә. Хәзер инде күбәйде, артты дип әйтик инде. Җомгаларда да шулай күбрәк. Инде гаит намазларында монда бөтенләй урын юк мәчеттә. Кая уйлаганнар шунда салсыннар. Пәйгамбәрнең дә хадисе шундый.
ничек ойладыңыз, соны эшләгез дейді. Визитный карточка Казани деп әйтәләр бит инде аны. Бөтен халыкны җыя торган дигән кебегрәк. Урыны үзгәрү ихтималы бармы? Бу сорауны проектлар белән шөгыльләнүче Игелек фонды һәм Тат Инвест граждан проект оешмаларына юлладык. В июле прошлого года мы выбрали 2 победителей конкурса. Былтыр июльдә иң яхшы мәчет проекты конкурсы җиңүчеләрен билгеләдек. Бүген шул проектлар буенча эшлибез. Яңалары юк. Булган проектларның документлары тикшерелә. Таш салу ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына дан иде. Ул күбрәк рәсми чара булды. Бүген җәмәгать мәчетен төзер өчен төрле урыннар карала, тәкъдимнәр булырга мөмкин, чөнки урын буенча карар юк әле. То, что предлагают различные варианты, вполне может быть, то есть нет еще окончательного решения. Хәзер проектның инженерлык тикшерүләре алып барыла. Моның белән Тат Инвест граждан проект шөгыльләнә. Мәчетнең яңа эскизына килгәндә объектның урнашу урынын билгеләү һәм бинаның тышкы күренешләрен сурәтләү Гинзбург архитектура бюросының шәхси иҗади тәкъдиме булып тора. Эскиз бар, тик уйлап табып тәкъдим ителгән вариантларның берсе генә. Ул проектның рәсми статусы юк. Күрәсең, бу мәсьәләдә фикер алышу һәм иҗади эзләнүләр әле дәвам итә. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.